Assalamu alaikum muhterem millettəşlərimiz. Türlü tübəklərdə yaşayışı xalqımız tırmışında həm yaşayışında bulğan qaybir yanılıqlar həm vaqiqalar bilən bu adına davamında sizni min İnsaf Abdullah tanıştırırım. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız. Bugünkü çıxarılışda. Vasil Şayxraziyev'nin Perim krayına iş seferi. Biz indi bugün ülkede zor uçraşı ötkərdik, hem özümüzün tilaklarını jetkərdik. Tatar tili nişek uqtılırga tiyir. Dünyada sifirli bilim biru platformaları bik көп, тик оларны үзләштерергә, аңларга кирәк. Магнитогорскида репрессия корбаннарын искә алдылар. Конечно, алар күп эшләделәр, менә әйтәм итәки, сөйләгән иделәр. Без сыерлар да тоттык, атлар да тоттык. Шуннан аларны 31 елда менә 9 бала бергә җыеп шулай монда җибәргәннәр дә инде. Татар dünyasında gün sayın bir көп yanılıqlar həm bir hesap çaralar uza. Alarның mümkün qədərini sizə yetkirу maqsadından tapşırığımızda Tatar dünyası yanılıqları. Bizə qalsa əligi yanılıqlar birigine Tatarını da bir taraf qaldıra almay. Min Tatar balası Respublika Kulem İcadi İşler Bәйгесе җиңүчеләрен бүләкләделәр. Әлеге конкурсны Татарстан президенты каршындагы Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы үткәрде. Бәйгегә татар халык авыз иҗатына нигезләнеп ясалган рәсемнәр, кул эшләре кабул ителде. Татарстаннан 324 эш килгән. 1 октябрьдан 10 октябрьгә кадәр алар өчен Шаян ТВ.ру сайтында тавыш бирделәр. Тамашачы сайлап алган 20 эшнең авторлары җиңүчеләр дип табылды. Алар диплом, Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау комиссиясенең туш тамгалары һәм 20 000 сум күләмендә акча белән бүләкләнде. Мин аңа тирән үзенә күрә бер тәрбияви һәм фәлсәфи мәгънә салам. Чөнки барыбер да инде биредәге жюри әгъзалары баланың үз кулы белән эшләнгән булуын таләп итсәләр дә, әтияниләрнең, абый-апаларның бирдә катнашып бөтенләй булмый кала алмый, менә үзенә күрә шушы бердәм максат, бергә эшләү, ул гаиләне тагыдан ныгыта, әле аны үз эчендә аралашу, бер-берсе белән башка темалар, тормыш кирәкләре, яраклары турында, тәрбия эше турында сөйләшергә дә мөмкинлек туды. Менә әтияни белән баланы тагы да якынайта торган бик матур чара дип саныйм. Казанда Тарих институты җанисәпкә багышлап китап һәм анимацион ролик тәкъдим итте. Җанисәптә татарлар дип аталган фәнни популяр китапта татарларның 16 гасырдан алып бүгенгә кадәр Россиядәге демографик үсеше турында язылган. Анимацион роликта татарның тарихи бердәмлеге күрсәтелә. 10 минутлык видео язма YouTube'та урнаштырылган. Алга таба аны Татарстанның күп функцияле үзәкләрендә һәм милли музейда күрсәтергә җыеналар. Салават Көпере журналы күңелле Алифба дигән китап тәкъдим итә. Әлеге басма 3-8 яшьлек балаларның өстәл китабына әйләнәчәк ди оештыручылар. Ул кызыклы биремнәр, уеннар белән эшләнгән. Күңелле Алифба китабын маркетплейслардан сатып алырга мөмкин. Татарстан Афган татарларына ярдәм күрсәтәчәк. Бөтен дөнья татар конгрессы һәм Россия мөселманнарының Патриотик хәйрия фонды гуманитар ярдәм оештырырга карар кылган. Сүз беренче чиратта кирәкле азык-төлек турында бара. Әлмәт театры Идел Урал легионнары тарихын Казан тамашачысына күрсәтте. Документаль спектакль Бөгелмә районының Карабаш бистәсе кешесе Гарәф Фәхретдинов истәлекләре буенча куелган. Әсәрдә легионерларның бер өлеше булган культ взвод һәм капелла артистлары тарихы чагыла. Әсәрне язучы Марсель Галиев табып дөньяга чыгарган. Ул аның кайбер урыннарын кыскартуын, Муса Җәлил шәхесенә кагылырга ярамавын әйтте. Балык Бистәсе районы Улы Елга авылында яңадан торгызылган тарихи мәчет ачылды. Тантанада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. 1879 елгы мәчет архитектура һәйкәле санала. Ул 19 гасыр татар агач сәнгате үрнәге. Реставрация 3 елга якын дәвам иткән, моның өчен 54 миллион сум акча бүленгән. Әкият Курчак театры зур сәхнәсендә Мырау Батыр музыкаль әкиятен чыгарды. Бу зур сәхнәдә уйналучы беренче тапкыр татар телендә зур форматлы спектакль. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышындагы яңалыклар, зур башлангычлар хакында сез дә җиткерә аласыз, хөрмәтле тамашачылар. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Biz bütün dünya буйлап севилгән милләттәшләребезнең яшәешен яктыртабыз. Юлыбыз Перим крайына. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Bütün dünya татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шайхразиев Перим крайындагы эш сәфәрендә
Край губернатор администрациясы җитәкчесе вазифаларын башкаручы Александр Смертин һәм Пермь крае губернатор администрациясы башлыгының беренче урынбасары Леонид Политов белән очрашты. Пермь крае губернаторы администрациясында 14-нче Бөтен Россия авыл сабан туен оештыру буенча киңәшмә узды. Биредә халкыбызның милли бәйрәме сабан туена әзерлек һәм аны үткәрү мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. 14-нче Бөтен Россия авыл сабан туе Пермь краенда узачак. Тулырак хәбәрчебез Җәүһәрия Габдулхакова видео язмасында. Татарстан премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразыев эш сәфәрен барда муниципаль округында дәвам итте. Бөек шагыйрь Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр салып һәм Тукай исемендәге Барда гимназиясе территориясендә алма агачларын утыртканнан соң Васил Шайхразыев Бардада 14-нче Бөтен Рәсәй авыл сабан туен үткәрү урыны белән танышты. Майданны ачтык, карадык, битердек, беренче скачка булды, чыкты. Киләбез монда, бу кәкре ниләр белән, булар әкренләр монда киләбез дә, көрәшне карыйбыз да, моннан китәбез инде. 2024 елга кадәр нинди эшләр башкарырга кирәклеге турында округ администрациясендә узган эшлекле очрашуда фикер алыштылар. Сегодня мы начинаем начало подготовки к проведению Всероссийского сельского сабантуя. Праздник умеем проводить, очень большое количество людей будет, гостей будет, поэтому это и гостиница, это и транспорт, это и общепит. Все эти моменты надо будет учитывать ближе к этому. Здесь уже все вместе, вот этот штаб, рабочая группа будет очень активно работать. Нам всем успехов, работы, понимания, компромиссов. Ну и, естественно, улыбок, потому что Сабантуй – это прекрасный праздник, испортить его невозможно, потому что главное, чтобы было солнце, пришли люди в костюмах и радовались тому, что посевная закончилась. Мне кажется, это главное. Барда муниципаль округының мәдәният йортында татар иҗтимагый оешмалары активы белән очрашу да бик җанлы һәм үзара дустана мөнәсәбәттә узды. 2024 елда Барда районына 100 ел була. Һәм шушы 100 еллык кысаларында безнең ике җитәкче үз вакытында карар кабул итте, монда федераль авыл сабан туен үткәрү. Бүгенге көндә безнең һәрбер Россия субъектында 2022, 23, 24 елларга бюджет кабул итә. Менә шушы 100 еллык булгачтан федераль сабан туй булгач, без бит инде бер караганда әйтәбез, ул җыр, моң, спорт, бөтен әйберләр үтә. Ләкин бит әле безнең объектлар бар, кайдадыр юл саласы бар, кайдадыр мәктәп кирәк, балалар бакчасы кирәк, мәдәният сарайлары кирәк. Шуңа күрә менә шуларны карап, без инде бүген өлкәдә зур очрашу үткәрдек һәм үзебезнең теләкләрне җиткәрдек. Һәм икенчедән инде без менә районга килеп, Сабантуй урыннарының нинди мөмкинлекләре булганнарын карап, шуңа күрә һәм инде Пермь краеның губернаторына тәкъдим ясадык. Инде 100 еллык буенча һәм федераль Сабантуй буенча оештыру комитеты ясап, әгәр дә ул аны үзе башлап җитәкче булып алалар икән, без аңа бик шат булырбыз. Инде иртәгесен 27 октябрьдә Чернушка районының татар иҗтимагый оешмасы активы белән очрашу милләттәшләребез күмәкләшеп яшәгән Сулмаш авылында узды. Кунакларны җыр һәм чәк-чәк белән каршы алдылар. Татар иҗтимагый оешмасы рәисе Рәйсә Салахова биредә яшәүче татарларның тормышы һәм мәдәни оешма эшчәнлеге белән таныштырганнан соң Васил Шайхразыев авылның матурлыгына, төзеклегенә, авыл халкының милли рухны югалтмыйча яшәвенә соклануын белдерде. Без беләбез инде Пермь краенда безнең татарлар милләтлекләр өстеннән нык эшлиләр. Шуңа күрә татар телендә беләләр, җырлыйлар да, күп кенә чараларда катнашалар. Ләкин мин булай дип уйламаган идем. Шуңа күрә менә хактан да зурлап рухланып, рәхмәт булып, хәзер инде Уфага да китәргә була. Әлбәттә, мондай очрашулар эзсез калмый. Үзара шулай аралашып, безне яклап, саклап торучы татар конгрессы һәм Пермь крае хакимиятенең ярдәме белән Барда районы оешуга 100 ел тулу уңаеннан 2024 елда Гайнә җирендә узачак 14-нче федераль авыл сабан туена әзерлек башланды дип горурланып әйтә алабыз. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә.
Татар теле ничек укытылырга тиеш? Дөньяда цифрлы белем бирү платформалары бик күп, тик аларны үзләштерергә, аңларга кирәк. Магнитогорскида репрессия корбаннарын искә алдылар. Конечно, алар күп эшләделәр, менә әйтәм итәки, сөйләгән иделәр. Без сыерлар да тоттык, атлар да тоттык. Шуннан аларны 31 елда менә 9 бала белән бергә җыеп шулай монда җибәргәннәр. Чөнки минем әбиләр, бабайлар, әти, әни барысы да татар. Татарстанда тудым, но Татарстанда үсмәсәм дә, татар телен яратам, татар телен халыкара үстерү өчен халык арасында тырышам, көч шәлләмим. Казан шәһәре мэриясе, Казан шәһәре башкарма комитетының мәгариф идарәсе татар тел укытучылары өчен семинарлар циклын башлап җибәрде. Тема 1. Татар телен нәтиҗәле һәм заманча укыту. Төрле суларны кулланып балаларның татар теле дәресләренә игътибарын арттырып буламы? Мәгариф системасында татар телен укытуда уңыш казанырлык нинди яңалыклар бар? Чит телләр өйрәнүдәге тәҗрибәләрне татар телен укытуда ничек кулланырга? Семинарда әлеге сорауларга җавап эзләделәр. Вакыйга урынында безнең төшерү төркеме дә эшләде. Мин суда куена йөзем. Сыйныф урынына актлар залы укучылар ролендә укытучылар семинарның спикеры Гөлфия Габдуллажанова үзенең эш тәҗрибәсе белән уртаклаша. Чыгышы башлангыч сыйныфларда татар телен укытуда уеннар һәм җырлар дигән теманы яктырта. Без исәнләшәбез, хәл-әхвәл сорашабыз, күңел халәтен барлыйбыз. Һәм менә балалар, алар бигрәк тә кичкенәләр, алар бит уен яраталар. Һәм менә дәресне уен белән бергә кырып җибәргәч, ул тагын да үзенчәлекле, тагын да үтемле булып китә. Без дәрестә утырып сыйныфта укырга мөмкинбез, спортзал якын булса спортзалга кирип уйнап чыгарга мөмкинбез, коридорга чыгып кирергә мөмкинбез, ягъни без мөхитне урынны да алыштырабыз. Һәм менә дәрестә үзебез укыйбыз, үзебез уйныйбыз. Дәрес программасын төзегәндә берничә әсбап куллана. Кызыклы итеп оештыру өчен күрсәтмә материаллар, аудио китаплар, видео язмалар да җитәрлек. Иренмәскә генә кирәк ди ул. Уен формасын зур сыйныфларда да куллана. Яшүсмерләр өчен дә аның әллә ни кадәр төре бар ди. Кызыксындырам аларны, олырак сыйныфлар булса, үзләрен студент итеп хис итәргә, мәсәлән, лекция форматын. Яки алар үзләре дәрес бирәләр, дәрес аңлаталар. Тагын мәсәлән, без кайбер үзәкләр белән яки мәсәлән татар китабы йорты белән мин бик яратып эшлим. Алар белән алдан сөйләшәм, программасын төзибез. Һәм без балалар белән шунда барабыз мәсәлән. Тыңлыйбыз, алар инде зур сыйныфта булып, үзләре студент кебек лекция тыңлыйлар. Проектның кураторы 11 лицейның татар теле укытучысы, Сәлам дәреслегенең авторы Рашад Якупов мөгаллимнәр үз белемнәрен гел камилләштерергә һәм ныгытырга тиеш. Әлеге чараны шул максатларны күздә тотып гамәлгә куйдык ди. Без берничә ел элек мөгаллим дип аталган берләшмә белән үзебез кичкенә форматта җыелып, бер-беребезнең тәҗрибәбез белән уртаклашып ала идек. 2009 елда без Ачык университетта махсус курс төшердек һәм аны интернетка урнаштырдык. Шулай татар телен ничек заманча һәм кызыклы итеп укытырга. Инде менә бу ел туган телләр елы уңаеннан Казан мэриясе иҗтимагый активистларны җыеп, без нәрсә үткәрә алабыз, нинди чаралар оештыра алабыз дип сорагач, без инде үзебезнең яктан әйдәз менә татар теле укытучыларына мондай семинарлар циклын ясыйк дип тәкъдим иттек. Яшьләр ничек эшли бүгенге көндә? Аларның нинди тәҗрибәсе бар? Чөнки телибезме, теләмибезме, бу яңа буын ул бераз башка. Һәм инде әлбәттә, бәлки сез кабул итәрсез, бәлки кабул итмәссез дә. Бәлки инде бу турыда без ахырдан сөйләшеп тә алырбыз, фикер алышып, бит менә нәрсә белән файдалы булды, нинди яңалык, нәрсә җитмәде, нинди үзгәрешләр кертергә кирәк. Шулай ук Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы, Казан шәһәре мәгариф идарәсе вәкилләре дә семинарда катнашучыларга үз теләкләрен җиткерделәр. Бүгенге чараның нәкъ 11 лицейында узуы юктан гына түгел. Беренчедән, проектның кураторлары шушы уку йортыннан булса, икенчедән, әле сентябрь башында гына ачылган мәктәпнең төп максаты татар телен үтемле итеп бирү. Бүген мәктәптә 941 бала укый. Телне белү дәрәҗәләре төрле. Аларга 4 татар теле укытучысы белем бирә. Ана телен укыту әти-әниләрнең гаризалары һәм укучыларның теләкләре буенча тормышка ашырыла. Сентябрь айынан башлап, хәлендә 20 укучыга татар телен өйрәнүче артты. Ул минем өчен директор буларак бик мөһим әйбер, чөнки баштан ук күпме процент татар телен сайлаган ул күрсәтә, ничек аларга өйрәттеләр элекке мәктәптә. Инде хәзер шул бер ай дәвамында 20 кеше татар группларына күчү
күчү миңа инде әйтә, демәк безнең укытучылар бик яхшы эшлиләр. Семинар программасы нәтиҗәле булсын дип төзедек. Чыгыш ясаучы һәр укытучы яшь булсалар да ниндидер бер казанышларга ия. Барлыгы 5 лектор. Спикерларга чит илләрдә онлайн мәктәптә укучыларны татар теленә кызыксындыру ысуллары дигән чыгышы белән Канададан Алимә Сәләхетдинова да кушылды. Бүген ул онлайн мәктәп җитәкчесе. Туган телен һәм милли үзаңны торгызып, үстереп һәм саклап булуына ышанабыз. Тагын бер спикер Иннополис мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Альберт Сәмигуллин заманча халыкара дәрәҗәдәге ресурсларны кулланып, инде 6 ел дәвамында рус телле балаларга ана телен укыта. Моны башка мәктәпләргә дә кертү мөмкинме һәм эффектив булырмы дигән сорау кызыксындырды безне. Дөньяда мондый методикалар күп, мондый платформалар, цифрлы белем бирү платформалары бик күп. Тик аларны үзләштерергә, аңларга кирәк, бераз вакыт таләп итә. Көч вә гайрәт. Көч, гайрәт һәм шуңа өстәп теләк, туган телгә нәкъ менә укытучыларның битараф булмавы да кирәк. Үзе укыта торган фән беренче чиратта мөгаллимгә кызыклы булырга тиеш. Ә бүгенге семинарда укытучылар хәтта беренче рәтләргә дә төшеп утырмаганнар иде. Гүя дәрестән качып, тавышсыз гына чыгып китәргә җыенган студентлар кебек. Бүгенге семинарны Казан мәктәпләреннән 280 татар теле укытучысы тыңлады. Проект Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы ахырына кадәр үткәрелер дип көтелә. Калган 2 семинар 2021 елның ноябрь һәм декабрь айларында узачак. Үткәрү урыннары әлегә билгеле түгел, ләкин инде менә семинарны тыңлаучы мөгаллимнәр составы үзгә булачак. Укытучылар кызык дип тапса, мондый төр семинарлар 2022 елда да уздырылачак диде оештыручылар. Гөлия Садыкова, Татарлар, Казан. Магнитогорскида милләттәшләребез репрессияләнгән ата-бабаларыбызны искә алдылар. 20нче гасырның беренче яртысындагы фаҗига берничә дистә мең ватандашыбызга кагыла. Туган җирләреннән сөрелеп, рухи түбәнсетүгә дучар ителгән әби-бабаларыбызның исән калырга тырышып, балаларын дини һәм милли үзенчәлегендә саклап калулары таң калдыра. Бүген мәдәниятебезне, телебезне саклау эшендә безгә алардан үрнәк алырга кирәк диләр репрессия корбаннарының нәсел дәвамчылары. Теманың дәвамы киләсе сюжетта. Магнитогорскның беренче палатка һәйкәле. Шәһәр символларының берсе. Моннан 55 ел элек 1966 елның 9 майында Магнитогорскның беренче төзүчләре слетында тантаналы рәвештә ачылган. Беренче карашка бетоннан ясалган һәйкәл гади кебек тоела. Әмма нәкъ менә шунда аның бөеклеге һәм серлелеге. Рәсми тарих буенча һәйкәл СССРның барлык почмакларыннан балага килеп, тимер руда япмаларын эшкәртергә, шәһәр һәм завод төзергә килгән яшьләргә багышланган. Торак җитмәү сәбәпле, аларга 30нчы елларда палаткаларда яшәргә туры килгән. Ягъни бу һәйкәл магнитка төзүчеләрнең энтузиазмы, кыюлык һәм максатчанлыгы символы. Шундай романтик рухтагы тарих. Палатка нигезенә Сталин лагерьларын кичергән Магнитогор шагыйре Борис Ручевның әсәрләреннән юллар язылган. Без палаткада яшәдек. Яңгырларда җыелган, кояшта кипкән яшел палаткада һәм ишек янында алтын учаклар яктык. Магнит тауының җирән ташларында. Тирән тарихны чагылдырган һәйкәлгә ел сайын 30 октябрьдә кызыл канаферләр солалар. Хәтер көнендә биредә репрессия корбаннарының нәсел дәвамчылары җыела. Представьте себе, октябрь месяц тоже в таких палатках жили мои деды. Ну, по крайней мере, в таких вот палатках у меня замерзли двое моих маленьких дедьев. Именно вот в таких палатках. Поэтому для меня палатка это не место какого-то героизма, это место страданий, место скорби и печали. Халык традиция буенча китапханага җыелды. Алар фидакарларча хезмәт куйган ата-бабаларын искә алдылар. Булатиевнең трудовая книжкасы. Вот да, менә 35нче елда аларга биргәннәр бу трудовая книжканы. Электән үк әле 4 ел панайм эшләгәннәр дип ссылка дип язылган шунда. Хезмәт кенәгәсендә нибары 4 язма ди Рәис Шәйдуллин әтисе белән горурланып. Эшкә кабул итү, 2 тапкыр вазифасын күтәрү һәм пенсияга чыгу турында язылу.
Хамидулла Шайдуллин 35 ел бер урында Магнитогорск металлургия комбинатының котельнялар төзәтү цехында эшли. Бер сыйныф белемедә булмаган килеш, үз тырышлыгы белән катлаулы металл корылмалар җыю буенча сирәк белгеч дәрәҗәсенә җиткән Хамидулланы Магниткага 1931 елның июнендә әти, әнисе, энеләре һәм сеңгелләре белән сөрәләр. Үзләре тырышып, алар батраклары юк иде, беркемдә ягалар иде, просто буталар әйбәт торганнар иде. 11 бала булып, и, конечно, алар күп эшләделәр, менә әйтәм әти сөйләгән иделәр. Без сыерлар да тоттык, атлар да тоттык, иген дә үстердек дип әйткән инде шулай дисәм. Шуннан аларны 31 елда 9 бала белән бергә җыеп шулай монда җибәргәннәр дә инде. Тырыш хезмәтенең нәтиҗәсе булган мөлкәтеннән мәхрүм ителеп, кулак, халык дошманы дигән мөһер белән туган җирләренә сөрелгән гаиләләр Татарстанның барлык районнарыннан берничә дистә мең булган. 1948 елга кадәр хукуксыз һәм түләүсез эшче көч буларак нәкъ менә алар 2 ел дәвамында Көньяк Уралда беренче металлургия гигантын төзи алдылар. Легендар Магнитка тарихының дөрес сәхифәсенә бик азлар гына мөрәҗәгать иткән. Шулай да алар бар. Шунысы куанычлы, моңа яшьләр дә кушылды. Узган ел Магнитогорск техник университетының тарих факультеты студентлары фәнни тарихи проектны башлап җибәрделәр. Берничә ай рәттән алар Магнитканы беренче төзүчеләрнең нәсел-нәсепләре белән очраштылар, хатирәләрен яздылар. Нәтиҗәдә ул чор вакыйгалары турында бик күп мәгълүмат тупланды. Политические репрессии, они на то и политические репрессии, что машина государственного террора ехала не останавливаясь, зачастую попадали под ее колеса не только, может, действительно какие-нибудь не очень хорошие люди, но и совсем невиновные. И понятно, что когда мы добиваемся какой-то исторической правды, исторической истины, безусловно, мы должны рассказывать об этом. И, безусловно, татарский центр делает для этого очень многое. Тарихи хакыйкать бер кайда китмәячәк дип ышаныч белдерделәр яшьләр. Вы знаете, помимо всего того, что мы успели узнать, помимо всего прочего, сейчас я часть этой культуры несу в себе. Я знаю, что я могу передать ее дальше. Могу показать иную сторону советской действительности. Не политику, не правителей, не какие-то реформы, законы, а жизнь простого человека. Шәһәребезне һәм аның заводларын зур корбаннар бәрабәренә төзегән репрессияләнүчеләргә махсус һәйкәл булмаса да, безнең бурыч Магнитогорск тарихының бу мизгелен истә тоту, диделәр хәтер көнендә катнашучылар. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Бүгенгә әзерләнгән сюжетларыбыз менә шулар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Бер генә хат шалтыратуыгыз да игътибарсыз калмый. Йорт җирләрегез имин булсын, татар булып яшик. Хәбәрләшеп торыйк. Сау булыгыз.